والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Әмма бәғд, барша мақтау хәмд сәнәләр бізге көп түрлі ниғмәтләр беріп тұрушы, ризықландырушы, шушы ғаләмнәрдің тәрбиешісі, хужасы болған хақ Аллахы Тағалаға болса, түрімізден шыққан салават шарифлер де бізге рахмет үшін жіберілген сүйіклі пайғамбарымыздың рухына, әхлі бәйтіне барып ерсейді. Әлхамдулилля, Аллахы Тағала уразаларыбызны қабуллардан қылсын. Тағын бір күнні қаршы алдық, шылай бейді, ғибадетті өткердік. Бүгінгі сәлі тағы да шатлықлы үшінки жұма күні болды. Жұма күні бұлайда дұғалар қыла тұрған, салават айта тұрған, вағазлана тұрған, Кәһф сүресі оқи тұрған мүбәрәк күндердің бірсі шылай бейді. Әлі ол Рамазанға да туры келді. Әлхамдулилля, бик көпләтә хайырлы күн болды. Аллах Тағала қылған ғамәлләребізні қабул қылсын. Һәм біз енді ала башладық дәрісләребізді Аллахы Тағала зікір етудің фазилаты. Мұның турында енді бір дәрістегіне сөйлеп болмай, бір неше дәріске бөлдік шылай бейді. Чөнки Аллахы Тағаланы зікір ету ең хайырлы ғамәлләрдің бірсі. Аны аңлап қына бітір алмайбыз қызғанышқа қаршы. Әгер де аңлаған болса, бізді ертеңгі кешкі зікірлерін әйте башлаған болыр едік. Шылай бейді. Әз болса да тілләрібіз зікір білән мәшғул болыр еді. Әмма енді, иншалла, шулай сөйлеп тұрсақ, бәлки бәрібір, теге тамшы да, ташқа да іс қалдыра бейт әлі, шулай бейт. Бәлки бізге де өтіп кірір, шушы әйтілген хадислер, аятлар. Һәм сөйлей башлағаны кеше кірдік зікір мәжлислері турында. Шулай бейт, зікір мәжлислері дейдік, шушы ғилми мәжлислер, қая Аллахы Тағала турында сөйләнілә, Аллахы Тағаланы данлылар, Аллахы Тағаланың дini турында сөйләшәләр, бүтінісі зікір мәжлісі болады дейді. Һәм әйттік, фәрештәләр шушындай мәжлисләрні эзләп йөриләр, һәм ялгыш кына килеп ләккән кешегә дә Аллаһы Тәгалә шушы яхшы кешеләр белән бергә утырганга аларны да гафу итәм дип кичә бер хадисны алдык. Шулай бит һәм әйттек, Аллаһы Тәгаләне зикр итә торган мәҗлесләр, фәрештәләр мәҗлесе, фәрештәләр истигъфар кыла торган мәҗлесләр дидек. Шулай бит шушы кешеләр өчен уйлап кына карагыз, иң хайырлы мәхлуклар кешеләр өчен истигъфар кыла. И Раббым, бу бәндәләреңне гафу итсәң, чөнки алар сине зикр итәләр дип инде. Шуңа күрә җәмәгать, кая зикр мәҗлесе була, гыйльми мәҗлес, анда йөрергә кирәк, тырышырга кирәк. Чөнки ул өстәмә әҗр, бигрәк тә мәчеттә үтсәк, хаҗ кылган әҗрләр языла дип алганы шулай бит. Һәм тагын бүген хадисләрне укуны дәвам итәрбез. Менә шушы туганнар белән җыелышабызмы, дуслар белән җыелышабызмы, нинди генә очрашу булмасын, җәмәгать анда әз булса да Аллаһы Тәгаләне зикр итү булырга тиеш. Әгәр дә анда зикр итү юк икән, кыямәт көнендә бу мәҗлес безгә хәсрәт белән, үкенеч белән кайтачак икән җәмәгать. Менә бу сүзләргә дәлил Әбу Дауд җыентында килә торган хәсән дәрәҗәсендә хадис. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Мен қаада мa'ada лам язкуруллаһу тәгалә фиһи канат лаху миналлаһи тәгалә тиратан." Берәр кеше берәр кая утырды икән ди, мәҗлестә булсынмы, кешеләр белән булсынмы ди. Һәм шул вакытта Аллаһы Тәгаләне зикр итмичә утырып аннан соң китте икән ди. Аллаһы Тәгалә ди тиратан, то есть бу кеше ди шушы мәҗлесне ди кыямәт көндә үкенечкә әйләндерәчәк ди. Шушы мәҗлесе аңа хәсрәт булып әйләнеп кайтачак ди. Һәм әле икенче дәвам итеп әйтәм: "Ва ман иҗта'a ман иттаҗа'a муттаҗи'ан ла язкуруллаһ фиһи канат алейһи миналлаһи тәгалә тиратан." Берәр кая йокларга ятты икән ди, ятып торды икән ди, һәм анда Аллаһы Тәгалә зикр итмәде икән ди, шушы ятуы шулай аңа үкенеч белән кайтачак ди. Шуңа күрә дә бит безнең йоклар алдыннан әйтелә торган зикрләр бар. Йокудан торгач әйтелә торган зикрләр бар. Шушы йокыбыз да гыйбадәттән китсен өчен, шушы гади генә гыйбадәттә безгә әҗрле булсын өчен Пәйгамбәрбез монда әйтте, хәсрәттә булмас өчен Аллаһы Тәгаләне зикр итәргә кирәк диде. Һәм әле җәмәгать, 3нче хадис килә Муслим җыентыгында
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem күрәде мәчеттә утырган сахабаларын. Һәм әйтә, нинди сәбәп белән монда җыелдыгыз, мәчеттә утырасыз дип. Алар әйтә, без дә җыелдык та Аллаһ Тәгаләне зикр итәргә. То есть Аллаһ Тәгаләнең анда я Коръән аятлары турында сөйләшергә, я хадислар турында, я Аллаһ Тәгалә исемнәре турында, ягъни Аллаһ Тәгаләне зикр итәргә ди. Бары тик шуның өчен генә утырдыгызмы ди? Әйе ди. Белегез ди, менә кая шундый мәҗлесләр була ди, Аллаһ Тәгалә ди, фәрештәләр каршында ди, мактый ди шул кешеләрне ди. Һәм фәрештәләр каршында мактана ди. Карагыз, минем кулларым мәчеттә җыелдылар, мине зикр итәләр. Менә карагыз, нинди хәерле бәндәләр дип, шушы кешеләрне ди Аллаһ Тәгалә мактый һәм фәрештәләр каршында ди, мактана ди. Һәм карагыз, тагын Муслим җыентыгында килә, кимдә кимде мәчеткә җыелып ди, Аллаһ Тәгалә берәр мәҗлестә ди, мәҗлес дип килә инде, мәчеттәме, башка җирдәме, мәҗлестә җыелышып Аллаһ Тәгаләне зикр итәләр икән ди, шушы кешеләрне ди фәрештәләр канатлары белән чолгап алыр ди. Һәм аларның күңеленә тынычлык иңәр ди, һәм алар өчен шушы фәрештәләр истигъфар кылып гафу сорап торыр ди. Һәм менә шушы бөтен әйттек инде алдагы дәресләрдә дә җәмәгать, миянең әле менә дәлилен китермәгәнем, намаз булсынмы, ураза булсынмы, әйттек, аның төп асылы җилеге Аллаһ Тәгаләне зикр итү дидек. Шулай бит. Менә миянең әле дәлилләрен китермәгәнем, хәзер инде бүген дәлилләрен дә китерәм. Таха сүрәсенең 14-нче аятында әйтә: "Вақимус салата лизикри". Намазга басты Аллаһны зикр итер өчен ди. То есть намазны торгызды, намазга басты Аллаһ Тәгаләне зикр итер өчен ди. Менә бу дәлил булып тора. Намаз ул Аллаһ Тәгаләне зикр итә торган иң көчле гыйбадәтнең төренең берсе булып тора. Һәм менә бүген дә җомга укыдык бит инде, Аллаһ Тәгалә кабул кылсын. Менә бу җомга да ул Аллаһ Тәгаләне зикр итү икән җәмәгать. Ни өчен? Аллаһ Тәгалә җомга сүрәсенең 9-нчы аятында әйтте: "Я әйюһәлләзина аману" ди, иман китерүчеләр ди. "Иза нудия лис-салати ми яумил җумъати", әгәр дә ди җомга көнне ди намаз укырга ди чакырсалар ди, то есть җомга азаны ишетәсез икән ди, "Фас'ау иля зикрилла", сез ди Аллаһ Тәгаләне зикр итәргә ашыгыгыз ди. Менә бу дәлил булып тора. Җомгага килү, намаз уку ул Аллаһ Тәгаләне зикр итү. Һәм намаз Аллаһ Тәгалә зикр итүнең иң көчле төрләренең берсе булып тора җәмәгать. Һәм әйттек алдагы дәресләрдә, менә бик күп хәдисләр килә монда безнең Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнән сорагач, менә шушы зикр төрләренең кайсы намаз укучының иң намазы иң хәерлесе, иң саваплысы дигәч, намазда күп кем Аллаһ Тәгалә күп зикр итә, шуның намазы да иң саваплысы ди. Һәм шулай ук алганы кемнең уразасы саваплы дигәч, Аллаһ Тәгаләне күп зикр итүченең уразасы саваплырак ди. Кайсы хаҗиның хаҗы саваплырак дигәч, кайсы хаҗи шушы хаҗ вакытында Аллаһ Тәгалә күбрәк зикр итә, шуның хаҗы әҗерлерәк, саваплырак була ди. Кайсы кешенең җиназасы ди саваплырак, хәерлерәк ди. Кайсы кешенең җиназасында күп итеп Аллаһ Тәгалә зикр ителә, һәм кайсы кешенең җиназасына күп итеп кешеләр килә ди. Һәм менә шундый хәдисләр алганы җәмәгать, һәм менә шушы Аллаһ Тәгаләне зикр итү ул иң бийек нәрсәләрнең берсе. Чөнки Аллаһ Тәгалә Анкабут сүрәсенең 45-нче аятында да әйтте: "Иннас-салата танха анил фахша вал мункар", дөреслеккә намаз ди, сине фахишлектән, бузык гамәлләрдән тыя ди. "Вала зикруллаху акбар", һәм ди Аллаһ Тәгаләне зикр итү ул бар нәрсәдән дә өстен ди. Һәм җәмәгать карагыз, галимнәр әйтте, намаз кешене начар гамәлләрдән, бузык гамәлләрдән тыярга тиеш. Әгәр дә намазы аны тыймый икән, караклыктан, алдалаудан, гайбәт сөйләүдән, кешене алдалаудан, үлчәүдә алдалау, мәкерлек, тәкәббүрлек, минлек, димәк монда намазда проблема бар. Или ул намазны ихластан укымый,
или ул намазда хушуклык юк, или ул намазда Аллаһы Тәгаләне бик әз зикр итә. Намаз җәмәгать ул кешене үзгәртергә тиеш яхшы якка. Ул аны тыерга тиеш начар гамәлләрдән. Һәм җәмәгать менә Коръәнгә шулай карасак, Аллаһы Тәгаләне зикр итмәүчеләр, гафил булучыларны тәнкыйть белән шелтә белдертә. То есть Аллаһы Тәгаләне зикр итүдән гафил булучылар. Гафиллек, нәрсә ул гафиллек? Гафиллек ул алдагысын уйламау. Менә татар аңлатмалы сүзлектән караса, гафиллек нәрсә ул дисә, анда язылган. Гамсезлек диелгән һәм алдагысын уйламау дип куелган инде. Һәм менә бу гафиллек безнең тоже шуңа керә, чөнки бит без нәрсә Аллаһтан зикр итәбез. Ни өчен намаз укыйбыз? Без алдагысын уйлыйбыз. Шулай бит. Шушы савап сәбәпле кабер газабына дучар булмабыз дип өмет итәбез. Шушы савапларыбыз сәбәпле Аллаһы Тәгалә безне җәһәннәмнән саклар, үзенең рәхмәтенә алыр дип. Һәм шушы савап сәбәпле иртәгесе көн иминрәк, тынычрак, рәхәтрәк булсын дип без шул нисбәттән инде зикр итәбез Аллаһы Тәгаләне. Һәм Аллаһы Тәгалә менә шушы гафиллектән ерак булырга шакыра Коръәндә. Нәрсә ди? Вазкур раббака ди. Аллаһы Тәгаләне зикр итте фи нәфсик, үзеңдә генә, шыпырт кына. Шулай бит. Кешеләргә белдертмичә тынычлык белән кайбер вакытта кайбер кеше тәсбих белән зикр әйтеп йөри, ягъни үзен күрсәтәсе килә. Кара, машалла, миннән тақва, гел тәсбих белән. Моның нияте кеше алдында үзен шундый диндар итеп күрсәтү. Шулай бит. Аллаһы Тәгалә әйтә фи нәфсик, син ди үзең генә кешегә күрсәтмичә ди Аллаһы Тәгаләне зикр итте. في نفس التضرع وخفة ودون الجهر من القول بالعدو والأصل ولا تكن من الغافلين دي. Синди Раббыңны ди, нашул үзең генә шыпырт кына зикр итте. Кашан зикр итте? Иртәләрен һәм кичләрен, эштән генә түбәнчелек белән, курыккан хәлдә, әкрен генә тавыш белән ди Аллаһы Тәгаләне зикр итте. Карагыз, менә монда да Аллаһы Тәгалә тагын искәртә, иртә һәм кичен ди. Кичә дә әйттек бит әле, китабында түгел, иртә һәм кичке зикрләрне әйтергә кирәк дип. Шулай бит. Әгәр дә без шушы дәрестән соң вагазланып, иртә кичке зикрләрне әйтмибез икән җәмәгать, кызганыч халәтебез безнең аянычрак җәмәгать. Әгәр дә без шушы вагазлар белән вагазланып, гамәлдә кулланмыйбыз икән, моннан керә, моннан чыга икән, мәҗлес әйтергә мөмкин кыямәт, син ишеттең, белдең, нишләп эшләмәдең ди. Аллаһы Тәгалә дә әйтә, иртә һәм кичен зикр итәләр ди. Иртә һәм иртәнге зикрне әйтү, кичке зикрне әйтү, 5 вакыт намаз укыган кебек үк безнең эштә шундый хәерле гамәл булып тора җәмәгать. Аңа җиңел карарга ярамый. Һәм Аллаһы Тәгалә әйтә, һәм гафилләрдән, син бер гафилләрдән булмады. Менә бу дәлил булып тора, кемдә кем Аллаһы Тәгаләне зикр итми икән. Шулай бит. Аллаһы Тәгаләне мактамый, данламый, иртә кичен зикрләрен әйтми икән, ул да гафиллектә булырга мөмкин ди. Гафиллек җәмәгать ул бик куркыныч шир. Ул әгәр дә кеше Аллаһы Тәгалә зикр белән, изгелек белән, гыйбадат белән мәшгуль булмый икән, ул мәшгуль булачак башка кирәкмәгән гынахлы, начар, фәхиш, бузык гамәлләр белән. Бер кызык ситуация булганы, әле гомрәдә булганда, анда бит инде төрле экскурсия, ниләргә барганда, теге автобус арендовать итәбез инде. Анда АТП, шундай автотранспортный предприятие, арендага автобус алабыз. Гел бер эшли торган бер кешедән автобус алам инде. Хуҗас икәнен беләм инде, исемен беләм, шуннан автобус алам инде. Килде дә инде сөйләшеп китте, бу гел телефонда нитә инде гел сөйләшән, проблемалар решать итә. Сөйләштем, мәйтәм, син хуҗа түгелдер, мәйтәм, 5-6 ел син автобус алам инде, мәйтәм, син хуҗасы түгел, мен хуҗа да, мәйтәм, ничего себе, син бит инде гигант, мәйтәм, күпме синең автобуслар, күпме шоферлар, мәйтәм, үзең шофер булып йөрисең, что ли, ди. Мен шаккаттан теге шофер, үзе шундый предприятие хуҗасы, әле ул шунысы гаҗәеп булды, Коран хафиз булып чыкты. Мин ди 10 яшьтә Коранны яклап чыктым инде, ди. Бизнесмен шундый крупный, әле мәчеттә, ди. Икендән ал ястуа хатлык ди, минем шәкертләрем бар ди, Коран сдавать итәләр ди.
Айтам, ничего себе, айтам, bizda bu вообще ғажайып әйберді, мұндай шундай звул предприятияның хужасын айтам, шофер болып ішлеп жүрсін, bizda ол, ну, біз тіге начальник үшін презрение үшін, ничего мұнда автобус жүр, там какой-то хажиларым шоққатты, әншік шулайсын айтам. Білесің ме нәрсе, потому что мен бит фәрішта түгел, мен Құран хафиз болсам да, әгер да менің бұш уақыт көбейе екен де, мен тоже налево қарай аштым, мен тоже тіге ярамаған ішлер ішлесі келе башлайды. Когда сен графигін плотный, гіл сен машғул екен де, шондай іш білен де, ол изгілік болсын ма, дүнияуи іш білен ме де, сенің енді нашар ойларға, қырыға ереге, нашар ойларға уақытын қалмайды. Шоңа көре де бізде графикны де уақытыбызны гіл де тұтыры бітірге керек хайырлы ғамал білен. Әгер де изгілік білен тұтырмасан, хотя бы дүнияуи яқтан файдалы етіп өткерді. Ғайлаңа ризық болырды, ғайлаңа балаларыңа файда болырды. Мына мәйтім, шундай файда алдым, уйландырды шу шоферның сөзі, шынап та кішіні харап етек, әгер де аның бұш уақыты бола екен, һәм бұш уақытын хайырлылықта, изгілікта, яқшы ғамалда құлланмай екен, шайтан аны по-любому нишләтәшек, нашарлықта құлландырташак. Біздің балаларыбызны да бит, әгер де біз аларны оқу білән, китап оқу, спорт білән, хайырлы бір творчество білән, хайырлы ішлер білән күнін тұттырмайбыз екен, ол енді по-любому нашар yolға кіріп кетешек. Шоңа көре де бит, біздің үстәмә кружоклар бар, балаларға спорт түгәрәкләре бар, творческий түгәрәкләр бар. Һәм мына шыннап та шулай җәмәгать шушы вакытыбызны файдалы, игелекле, хайырлы гамәлләрдә кулланмасак, ул вакытыбыз бәрабәр нашар юлга, шайтан юлында, шайтан мәҗлисендә буш кирәкмәгән нәрсәләргә кирип китәчәк. Һәм җәмәгать менә бу гафиллек бик куркыныч шир. Аллаһы Тәгалә менә Әгъраф сүрәсенең 179-нчы аятында да әйтә, карагыз нәрсә ди. وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا أُولَئِكَ كَالْأَنْعَامِ بَلْ هُمْ أَضَلُّ أُولَئِكَ هُمُ الْغَافِلُونَ ди. Карагыз, jinlarning ham kishilarning ko'bisi jahannamda bo'lurdi. Ni uchun? Chunki bu dunyoda bo'lganda ularning yuraklari bor edi, tik ularning yuraklari ishlamadilar, anglamadılar, ko'ngillarına şuşu va'azlar, Alloh taolaning so'zlari o'tib kirmadilar. Ularning ko'zlari bor edi, ammo ular şuşu dunyodagi Alloh taolaning ne'matlari, mo'jizalarini ko'ra bilmadilar, analiz yasay bilmadilar, shog'ishtira bilmadilar. Ularning quloqlari bor edi, ular aning bilan eshitmaylardi. Ular şuşu va'az bilan va'azlanib ibrat ola bilmaylardi. Ularday qarag'iz, Alloh taolo nishig etib shog'ishtira, ularday maltuvar kibikdi. Ular maltuvar kibikdi, ularday hatto hayvanlara qaraganda da adashqanroqdi. Ularday g'ofil bo'luvchilardi jamoat. Qarag'iz, Alloh taolo nishig etib bizni shog'ishtira, hatto hayvonlardan adashqanlardi. Chunki olimlar aytadi, ne uchun hayvondan hali foydasi bor. Shulay bey, sıyır süt bera olsa, o'gizni suysan, iti bor, itondan foyda bor. Agarda kishi olimlar endi shu tafsirni kishi Allohni tanib, ona ibodat qilib, ona shukr etib, u qo'shqonlarni o'tab yashamaygan, undan bir foydada yo'qdi. Olday jahannamga bora, chunki ol ona shusha ne'mat beruvchi, rizq beruvchi, salomatlik beruvchi, bolalar beruvchi, har kunni quyoshini chiqaruvchi, kun bilan tunni olishtirgan Robbisini tanib, ona shukr, rahmat ayta bilmay ekanda, bu endi foydasiz, rahmatsiz kishidir. وَالَّذِينَ هُمْ عَنْ آيَاتِنَا غَافِلُونَ Yunus surasında misal aytgani A'raf surasining 179-oyatiga ulardi bizning oyatlardan, bizning mo'jizalardan, bizning Qur'ondan g'afil bo'ldilardi. Ulardi shu dunyonigina qo'llandilardi. Rum surasining 7-oyatida ya'lamuna zohiran min hayatid dunya. Ular bu dunyoni motorligini ko'ralar, bilalar, bu dunyoni qo'llanalardi. وَهُمْ عَنْ آخِرَاتِهُمْ غَافِلٌ. Amma ahiret kelajak dunyosidan ular g'afillardi. Ular o'ylab ta qaramiylardi, shu kelajak dunyosi to'rindadir. Shunga ko'ra, mana bu ko'ngil, mana bu yurak Alloh taolaning zikr etayotgan, ul tiri yurak. Agarda ul Alloh taolaning zikr etmaykan, ul Alloh taoladan g'afil ekan, Alloh taoladan chetlashgan ekan, payg'ambarimiz aytdi, uldi o'li yurakdi.
Bu sözlərə dəlil Buxari və Müslim cihintində kelətən hədisdə "Məsəlul-ləzi yəzkuru rabbahu vəl-ləzi la yəzkuru məsəlu hayy vəl-meyt." Kişinin də şuşa tiri həm ölü yürəkni çağışdırıb bulardı. Əgər də tiri yürəkdi Allah Taala'nı zikr etüşüdür. Ölgən yürək, ölgən күңелdi ул Allah Taala'nı zikr etməüşüdür. Həm şuna görə galimlər менә bu yürək halətini, күңел halətini üçə böldülər. Birincisi də nərsədir? Səlamət qalbdir. Səlamət qalbdir. Ol Allah Taala'nı tanı, ona iman kitirə, ona səcdə qıla, onu zikr etə, halal turmuş yoluna alıb bara. Yəni күңеле Allah белән бәйле. Allah Taala'dan qorqa, günahlardan saqlana. Həm indi ölü күңелди, ölü yürəkdir. Ul Allah Taala'nı tanımay, Allah Taala'ga şükür etmay, Allah Taala'ga səcdə qılmay, ona halalni, haramni ona bərabər. Həm üçüncü yürəkdir, üçüncü halətdir, ul avırtıdır. Ul Allah'tan tanıy. Әмма вакыт инде шахватларга берилеп китә, кайбер гынахларны кылып куя, әмма үзгәрергә тырыша, туры юлга да басып ала, әмма вакыт онытылып, тагы харамга төшә, монсы инде авырту, моны да давалап сәламәтләндерергә кирәк. Менә Аллаһ Таала барчабызга да шундый сәламәт калплар берсен, Раббыбызны танып, аңа гына гыйбадат кылып, гафил булмыйча, Аллаһ Тааланы зикр итеп, аңа сәҗдәләр кылып, булган ниъмәтләр өчен шөкер итеп яши торган Аллаһ Таала сәламәт калплар, күңелләр барчабызга да насип әйләсен иде. Субханакалла бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля анта, ва астагфирука ва атубу илейк.